Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларым, әле күптән түгел генә мин Казанның яңа бистәсендә яшәп ятучы Лесерия ханым һәм Линар әфәндедә кунакта булган идем. Алар үзләренең бистәләре турында бик күп кызыклы хәлләр сөйләделәр һәм татар зиратына кунакка да чакырганнар иделәр. Татар зираты нинди серләр саклый икән, әйдәгез белик, без кеше күрмәгән һәм кеше йөрмәгән сукмаклардан сезгә кыскача гына экскурсия ясаячакбыз. Без экскурсоводта түгел, без тарихчыда түгел, без бистә кешеләре һәм безгә зират якын, ни өчен без аның белән янәшә һәрвакыт. Без аннан курыкмыйбыз, без аннан шүрләмибез. Аның 26 гектар җирне бөтен пишмакларын дагын беләбез. Менә карабыз, зиратка кергәндә укыла торган дуга. Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун. Без Аллаһ Тәгаләдән бәндәсе, һичшиксез Аллаһ Тәгалә хузурына кайтачакбыз. Аллаһ Тәгаләнең хөкеменә разыйбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйдәгез хәзер керәбез. Иң беренче сез керегез. Ишек янында Миркасим Госманов ята. Мин үзем дә гаҗәпләнәм, чөнки филология факультетында укыганда мин Миркасим Госмановның публицистик язмаларын, аның тәнкыйди язмаларын беләдерим. Шуңа күрә ул миңа кергәч бик якын тоелды. Инде мотор ромашкалар. Ул безнең публицист, академик, тарихчы. Аны безне татфакта укыган кызлар һәм егетләр беләләр. Намаз кылганда, соңгы намазларын кылганда кешегә бер 10-15 кенә була. Зур кешеләр күмелгәндә монда халык бик күп җыела. менә безнең яраткан легендар җырчыбыз Илһам абый Шакиров. Хәбәр ташы быел куелды, яңа куелды әле. Карагыз, ничек үзенчәлекле итеп ясалган. Пианино дип әйтимсең инде формасында эшләнелгән. Әле менә яңа язга чыккач кына куйдылар моны. Илһам абый Шакировның 1 елдан 2 ел тирәсе, 2 ел шамасы мөгаен, анда бар тик шундый бер зур такта гына торды инде. Аның уен куймаганнар иде әле. Ташын куймаганнар иде. Бигрәк каберләр бер-берсенә терәлеп торалар. Терәлеп торалар. Монда беләсең нәрсә бар? Монда чардуганнар куела. Менә чардуганнар бит инде рәшәткәләр куела. Башка зиратлар белән чагыштырганда шунысы кыен. Каберләр арасында йөрергә урын да юк. Әйтик, Мирный, Салмыш якларында һәм Самосыров яклары зиратларында анда куелмый чардуганнар. Шуңа күрә таш куелды, йөрергә рәхәт, чистартырга рәхәт, алырга рәхәт. Монда иелергә кирәк. Әле бу бит кергән менә хәзер күргән манзара ул кереш. Эшкә кергәндә анда рәшәткәләрнең биеклеге бик зур, 2 метрдан да артык җитә. Шуңа күрә йөрергә дә урыннар бик аз. Шунысы кыенрак бераз. Әйтәләр, татар зиратына күбесенең күмеләсе килә, чөнки монда күмелгән әрвахларга бер излексез дуга бара дип әйтәләр. Бу нәрсәдән килеп чыккан бу сүз? Чынлыкта аның җирлеге дә зур бит. Үзегез күрәсез, 26 гектар име. Һәм монда күмелгән кешеләр бик күп. Бу зират эшли башлаганда бит инде безнең гасыр гына түгел, безгә кадәр берничә гасыр күмелә башлаганнар. Шуңа күрә монда дуга һәрвакыт килеп тора. Шуның өчен мөгаен бөтенесендә күмеләсе килә торган. Инде 40 ел үткәннән соң, мәсәлән, синең туганың үлгәннән соң 40 ел үткән икән, димәк син аның өстенә күмелә алу мөмкинлегенә ирешәсең, аның хәтта сөякләре дә күренми дип әйтәләр инде. Һәм күп кенә кеше нәкъ шулай эшли итә. Монда күмелү өчен тагы бер җай табыла. Өске якка күмеләләр дигән һәм шуңа күрә хәтта бер кабердә асыл-үсле 2 кеше ятырга мөмкин. Сез тагын нинди серләр беләсез? Беләсезме, бу бит мөселман зираты түгел. Күп кенә кешеләр ялгыша монда мөселманнар күмелгән дип. Монда хәтта шундый кызыклы исемнәр бар, шундый кызыклы бар фамилиялар. Әйтик, мәсәлән, Шигән бароннары монда ята. Ни өчен Шигән бароннары? Чөнки без уйлыйбыз. Бу факт безнең уйлар, бу тарихи фактларда түгел. Монда Атар дигән як бар, Атар дигән урын бар, җирлек бар. Анда Шигәннәр яшәгән. Элек-электән Шигәннәр яшәгән, хәтта узган гасырның 50нче елларында, 40нчы елларында Шигәннәр яшәгән. Алар бик бай булганнар. Бароннар анда бер генә түгел, хәтта берничә. Шуңа күрә алар бай булгач, мөмкинлекләре аларның булган монда күмелергә. Һәм менә 1-2 җирлек бар монда, аларның хәтта һәйкәлләре бар, төрбәләре бар. Ул ниләрне Шигән бароннарының. Элекке кабер ташлары аңлашыла, бу зират бүген генә бу узган гасырда гына барлыкка килмәгән билгеле. Монда ничә гасырлар үткән, чөнки без менә бу иске имләдер, бәлки бу моны әлбәттә тарихчылар өйрәнделәр инде. Бу язу бит безнең язу түгел, бу гарәп язуы.
Һәм бу хәттәки искимле белән дә язылма, без моны укый да алмадык әле кичә. Ниндидер бай күмелгән ахыры ташы бик затлы тора. Әйе, ташы бик затлы тора. Монда каралмаган каберләр бик күбәйме? Бар берничә кеше яткан каберләр, димәк ул гаилә белән, я туганнар белән. Геннарның әби бабасы монда күмелгән, туган абыйлары монда күмелгән. Гомумән безнең гаиләнең, мәсәлән, ир ягыннан безнең гаиләнең күп кешесе монда күмелгән. Без Мин хәзер хәзер берничәсен генә беләм, башкаларын белмим. Карыйбыз. Без хәзер әйдәгез чегән барын янына барып килик. Монда кияүгә чыккач, мине һәрвакыт клинар монда алып киләдер, без һава суларга чыгадыр. Һәм бик кызык монда кызларыбызга исем эзлидер, чөнки монда шуның кадәр күп төрле исемнәр. Кабер ташларыннан барасың һәм карыйсың. Татар исемнәре бит. Шуның кадәр менә үзеңә якын исемнәр. Шуңа күрә монда әгәр дә зиярат кылырга килгән кешеләр булса, туасы балаларына исем таба алалар. Монда бик күп алар. Менә карагыз. Әле беренче ишетәм. Зиратта туасы балаларына исем эзләүче милләттәшләребезне. Чөнки исемнәр күп. Гадәттә бу таласың бит инде. Шуңа күрә монда була табырга. Бу безнең ватан солдатлары Казан госпиталендә ятып монда һәлак булганнар. Алар менә шушы бер җирлеккә бөтенесе күмелгәннәр. 43-нче, 44-нче еллар. Әйе, монда яраланып кайткан госпитальдә яткан солдатлар булар. Менә кичә генә хәтер көне булып узды бит инде. Сугышны искә алдылар дип ватан сугышын менә булар, шушы солдатлар монда күмелгәннәр. Өйдә каберләр дә карала дип әйтә алмыйм. Каралмаганнары күп, чөнки монда күптән күмелгәннәр. Монда бүген генә түгел бит, монда гасырлар буе күмелгәннәр. Хәтта ки аларның якыннары да юктыр дип уйлыйм мин кайберсезләрнең. Инде якыннары да, алардан калган буыннар да юктыр дип уйлыйм. Шуңа күрә хисапланмаганнар күп. Элекке каберләрне тотылган каберләр дә бар. Дөресен генә әйткәндә, карап тотылганда кеше күп килә. Әйдәсен килә 9 майда, 1 майда, без хәтта ки безнең үзебезнең поселоктан чыгыш юлыннан чыгып китә алмыйбыз. Бөтен җирдә машина була монда. Бик күп машина. Аны хәтта күз алдына китереп булмый. Парковкалар тула бөтен җир. Урамнарга, хәтта безнең урамнарга да керәләр. Чөнки монда халык күп килә. Туганнары күрәсең, менә күп кеше монда күмелгән. Шуңа күрә монда халык бик күп килә. Шуны әйтәсем килә. Бар бер җир тулысынча инде, мәсәлән, бер җирлек бар, анда күмелгән 95 елдан алып 2001-2002 елларга кадәр егетләр, абыйлар дип әйтгәндә яшьләр. Монда һәрвакыт әйтәдер инде мине, мәсәлән, кайнанам булар, группировка вакытында үлгәннәр бит. Рәшидә апа Шәгенә яны игътибар иттем, мен шәгенә күрдем. Рәшидә апа Зиханшаның бөтенесе. Зиханшаның бөтенесе. Мотор иттереп спектакльләрдә уйнаганнарын күргәннәре бардыр инде. Зират аша балка йөрилек монда, Гөлшәкер белән. Менә яңа каберләр күрәм. Менә күрәсеңме, зур каберләр бар, кабер ташлары бар. Анда хәтта сүрәтләр, гадәттә бит мөселман. Әйдә карыйбыз. Гадәттә мөселманнарның кабер ташлары булырга тиеш түгел сүрәтләр. Менә бу совет заманында дип инде шундый бер тәгълиматы булгандыр мөгаен. Менә совет заманында үлгәннәрнең күбесендә сүрәт. Күбесендә. Һәм менә сүрәтләр бар. Менә шигәннәр булган бит менә үлүче. Менә аларның кабер ташлары зур һәм сүрәтле. Менә күрәсезме? Оклы Кали Дербишевна. Менә монда күмелгән. Һәм оглы Дербиш Антонович менә еш кына үтеп киткәндә аларның сүрәтләре минем хәтта ки шуның кадәр күңелдә кала. Мин аларны хәтта йоклаганда да карап саташам дигән. Куркып киткән кала. Мөселман шигәннәре булган бит инде булар. Мөселман шигәннәре түгел, татар шигәннәре дә түгел. Просто урын алганнар алар монда. Шуңа күрә ай сүрәте ясаганнар микән? Һәм монда бармы ай сүрәте? Монда да бар. Бәлки кем белә үлер алдыннан ислам кабул иткәннәрдер. Без дә белмик шуны күңел. Менә мин беләм, Әрмән ханымын үлер алдыннан мөселман динен кабул итеп, татар зиратына күмелгән. Үләр алдыннан гына. Ул бары тик шатландыра гына инде, безнең өммәтебез арта. Үлгәндә дә кеше исламга килә ала дигән. Күп җырчылар күмелгән бит. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Хайдар абый Бигичевның каберен күрәсез. Ялт иткән. Ялт иткән. Әле яңа гына килгәннәр мөгаен чәчәкләре дә корып бетмәгән, куелган чәчәкләре.
Монтольтері петуниялар үсіп отыра. Тыныч йокла, Хәйдәр абый. 97-98 елларда, 2000 елларда үлгәннәр, менә шундый зур кабер ташлары белән алар, менә бер аллея кебек баралар. Бу хәзерге вакытта тарих. Монда шигән баруны күмелгән. Мин беренче тапкыр күргәндә бик гаҗәпләнгән идем. Ничек мәйтәм, шигән баруны монда күмелеп, ярар әле габгади кабер ташы гына булса, ул үзенә зур бер урынны алган һәм дә ки монда зур хәйтел буларак утырып тора. Сән күрсәгез үзегез дә гаҗәпләнерсез. Bu Şigen Baronu. Акаймәсән шигән барун икән. Бәлки бер хәтәлдер. 83 елда вафат булган. Петр әфәндене дә онытканнар. Kolunda yüzük şapka. Әйе. Ул аңлата шигән баруны булганын. Барун булганны аңлата дип аңладык инде. Үлгәннән соң барыбер оныталар әле. Да. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шундый каберләр бар, кайбер каберләрдә бар менә монда килеп утырып торып, рус зиратындагы кебек менә монда эскәмияләр куялар. Килеп утырып сөйләшеп, күрәсең монда күптән утырмаганнар инде, мукланып беткән инде бу эскәмияләр. Менә андый гадәт һәм андый традиция һәм тәрбия татар халкында юк, татар мөселман халкында юк. Без каберләргә килеп дуга кылабыз һәм китәбез. Утырып торып, озак итеп уйланып утырып, бездә мәсәлән каралмаган чынлыкта. Ярар инде ипи белән ризык куеп китмәгәч. Ансы да дөрес. Менә нинди кызыклы исем. Садыбакас Тулубаев. Менә Зелхабир апа. Имам булды. Инде язу белән язылган, карагыз. Нинди зур кабер ташы. Менә карагыз, каберләрнең хуҗаларының исемнәре кызык. Менә Халиуллин Рәхәт име? Рәхәт карагыз, 38 елда туган. Бу фәкать минем фикерләү, әмма ләкин 21 елгы ачлыктан соң 38 елда халыкка бер нихәдә рәхәтлек килә. Халыкның тамагы туя башлый. Миңа калса менә уф дип сулаганнан соң аны Рәхәт дип туган балага исем кушканнардыр дип уйлыйм. Кабереңдә рәхәт ят, Рәхәт абый. Менә безнең каршыда Фаттахов Кашвей Сидикович, бу бик күренекле врач булган, заслуженный, атказанган табиб. Атказанмаган, үлгәннән соң кабере ташланган. Туганнары бу урынны оныткан булса кирәк. Кызганыч. Бик кызганыч. Ташындагы язу да күренми. Менә шулай, Кашвей әфәнде. Гафу итегез инде безне. Онытканнар сезгә юлны. Карагыз, безнең дин кешеләре мөселманнарның, мәсәлән, хәзерне карап китә аласыз, менә бу күбесе кабер ташлары сүрәтсез. Менә бу якта да баралар, сүрәтсез кабер ташлары, чыннан да шулай булырга тиеш. Һәм сүрәт белән бездә рөхсәт ителми. Дингә якын булганнар һәм дә моны аңлаганнар күрәсең, ничек итеп эшләгәннәр. Күбесендә сүрәт юк. Күбесе күмелгән узган гасырның башында. Мәсәлән, менә карап китәбез, 30нчы еллар, 20нчы елларда күмелгән. Монда электрик кабер ташлары бик күп. Электрик кабер ташлары. Айрым бер тирбә эшенә алынган каберләр дә бар. Менә ишекләре дә буларның махсус. Булар боярлармы? Аларның исеме Бояр Саитович, оглы Бояр Саитович. Узган гасырның 70нчы елларында күмелгәннәр. Алар менә күрәсезме, рус телендә каберләре. Дорогой маме, дочери и сыновей диелгән. Күптән килгәннәр юк бугай. Ишекләре ачылмый. Ничек кенә матур, ничек кенә затлы күренмәсен, еллар узу белән каберләргә юлны оныталар бугай. Менә нинди чыгымнар тотып күмгәннәр инде бу кешеләрне. Ташлары да искергән,
Язулары да күренмәй, ләкин менә фотоларда гына бу абый апалар дип әйтик, моңсу гына елмаеп карап торалар. Эченә кереп төшереп булмады. Менә шулай. Үлгәннән соң күп кешенең кирәге калмый бердә. Ай сүрәтләнү ул ниндидер бер нигә генә карамый, мәсәлән, дигә генә карамый, ай сүрәтләнгән дип уйлыйм, монда күмелү өчен. Аларга бер сәбәп кирәк булган. Просто шуның өчен дип уйлыйм шәхсән. Мин аларны хәзер рәнҗетәсем дә килми, ниндидер бер сүзләр дә әйтәсем килми, әмма шундый затлы урында күмелү өчен, затлы кешеләр белән кеше нәрсәгә дә булса бара. Айда куярга мөмкин. Чөнки аларның соңгы урыны монда. Монда күпме кеше килә. Күпме дуга кылына. Бу елны кеше белми, чөнки моннан безнең бистәдә эшләгән кешеләр, заводта эшләгән, монда Точмаш дигән завод бар, макарон заводы булган, һәм мех фабрикасын беләсез бит инде, Милитаны. Менә шунда эшләгән кешеләр зират аркылы йөргәннәр, чөнки башка юл булмаган. Башка юлдан автобуслар инде кайтып беткәч, алар бит соңгы сменадан чыккач, менә шуннан бер-берсе белән җыелып, хатындар 3-4-5 хатын җыелып, шулай итеп кайта торган булганнар. Менә бит Рәхимә Борхан кызы нинди бәхетле. Балалары ничек карап тора. Бу кабер башка каберләр арасында аерылып тора. Үзенең матур, хуш исле жасмин агачы белән. Урыннары юк. Әмма көн сайын диярлек бу зиратта җиназа намазы укыла. Көн сайын диярлек монда кеше күмелә. Менә үзем уйлап карагыз, ни рәвешле күмелә алар. Менә карагыз, шул дәрәҗәдә бу зиратта урын аз һәм юк. Хәтта менә юл кырыенда, өстәкләрдә дә күмелә кешеләр. Менә бит дивар. Менә бу дивар кырыенда бит инде получается алар яталар. Мәсәлән, мен үзем авылда яшәгәч, мин башта аңламый тордым, ничек инде менә юл кырыенда каберләр бар. Мәсәлән, бит инде авыл зиратларында урыннар иркен, каберләр бит иркен куелган бит инде. Ә монда күрәсең, ничек тыгыныш, бик тыгын урнашкан каберләр бер-берсе белән. Минем яраткан халык шагыйрем Фәнис абый Яруллинның карагыз, кабере гөл чәчәккә күмелгән, ташы аппак, яктырып нурланып ярактан күренә. Монда беренче тапкыр килгәндә шуның кадәр шаккатмалы иде бу. Аппак таш куйганнар. Мәрмәр таш. Ак мәрмәрдән дип аңладым инде мин. 1845-тә туган бу. 1928-дә утыгы танылган татарлар меценат Юнусовлар түгел икән морзалар. Морза менә аларның гильдияның нинди исемдә булган алар хәтта белмим мин ансын. Менә бу Юнусовлар бит танылган бит алар. Ташын яңартканнар. Шагыйрь Рәшит абый Әхмәтҗан 95 елда вафат булды. Бөек халкым давыл кычагында, минем җаным шунда халкымда. Кайын җиләкләр үсеп утыра. Рәшит абыйның җиләкләре. Эй мөхәддәс моңлы сазым, уйнадың син бик аз. Бик аз яшәсә дә күп мирас калдырган шагыйребез. Яраткан шагыйребез. Балаларның, яшьләрнең, яшүсмерләрнең, олы яшьтәгеләрнең бөтен кеше өчен дә язылган шигырьләре бик күп. Җан өчен, калб өчен язылган шигырьләре күпме. Безнең Тукаебыз күрәсезме, анда күпме кеше килә, күпме халык агыла. Дөрес һәм дә яхшы итеп, данлык итеп яшәгән шәхесләрнең урыннары түрдә, ачыклыкта, алар һәр вакыт кеше күзендә һәм дә алар һәр вакыт кадер-хөрмәттә дип әйтәсем киләме. Минем тормышны ничек итеп алып барасың, ничек итеп файдалы һәм нәтиҗәле, шул рәвешле синең әлбәттә соңгы урыныңа да килүче булачак дип уйлыйм. Бакый абый урманчының кабере, аның янында әтисе, әнисе, җәмәгате бергә кечкенә генә урында урын тапканнар. Рухлары шат булсын.
Авыр туфраклары жеңіл булсын. Марсель абый Сәлимҗановның кабере бик үзенчәлекле. Тукай белән янәшә ята. Татар халкының бөек җырчысы Әлфия апа Абзалова. Чәчәкләр килеп тора. Матур күлмәктән микрофон тотып халыкка хезмәт итә Әлфия апа. Менә шушындый изге гамәлләр кылып безнең арадан киткән яшьләр дә бар. Менә Марсель Рамил улы якты дөнья белән хушлашкан суга батучыны коткарган вакытында. Тынычлыкла Марсель Рамил улы. 16 яшьлек Марсель. Йөрәкләре өзелеп куя менә шушындый каберләрне күргәч. Кай вакыт әйтәләр каберләр каралмаган дип. Менә бу майда гына, 1 майда бардык, менә Рөстәм әтинең каберенә Мирный гайме. 10 көннән соң яңадан килдек. Шуның кадәр итеп шук баскан, шуның кадәр итеп үлән үскән. Бер карасаң гаеп тә итеп булмый. Үлән бик тиз үсә. Бик тиз үсә. Гаҗәп тә түгел, бәлки килгәннәрдер, караганнардыр. Менә бер 10-20 көн үтүгә үзенде шук баса. Фатих Әмирхан. Татарның танылган угылы бит инде бу. Татарның танылган углына урысча писатель дип язганнар. Язучы дип әйтергә җөрьәт итмәгәннәр. Ничисең инде? Бу безнең зур ялгышлыктыр инде. Мәгърифәтче меценат Аитова Фатиха Аитова. Аның исеме белән 12-нче кызлар гимназиясе аталды. Фана Миңнуллин ул кызлар гимназиясын төзүгә бик зур өлеш кертте. Бик зур. Аның менә шул исемгә куйдылар. Мәгърифәтче бик күп кызларны мәгърифәтле иткән ханым. Шул заманнарда укытып, белем биреп, белемгә омтылган һәм омтылырга өйрәткән. Арабыз аның инде 5нче елларда куелган икән инде бу. Шардуганнар. Менә бу иске Шардуган. Менә бу иске Шар 25нче ел барабыз. Яшь сабый. Әйе. Ядхар бүләк. Әйе, яткәр бүләк. Девайтисеннән бүләк. Бер яшендә үлгән бу кыз. Бу элекеге үзәк аллея. Менә Хәния апабыз. Әссәламу алейкум, Хәния апа. Хәләл җиттем яшь күрәбез. Шуңа күрә күрәсезме, чәчәкләр дә сулмаган. Каберен яшь зират кылалар Хәния апаның. Biz aның кич белән без зират каршына утырырга чыгабыз хәл алырга. Аның ире еш килә монда. Монда кемнәр генә юк. Менә шушындый каберләрне дә очратырга була. Каберләр өстенә ковролин җәяләр. Аллаһ Тәгалә берүче аның хузурына һәрберебез кайтачакбыз. Менә минем иремнең бер әйткән сүзләре бар. Гел әйтәйин ул аны менә, гел әти янына барганда, үзенең әтисе янына барганда зиратка киткәндә шундый сүзләр әйтә һәр вакыт. Әлегә сау булып торыгыз, бездә берникадәр вакыттан соң менә шунда булачакбыз сезнең янда дип. Карагыз монда, менә бу аллеяда татар халкының бөек шагыйре, халык шагыйре Сибгат ага Хәким. Безнең татарның хакыгы Сандугайчы, Сара апа Садыйкова. 81 елда күмелгән Хәсән ага Туфан. Заслуженный экономист Кырында Хафизов Рафкат Габдрахманович. Ул соңга киткән инде Фатима апа Илиская, менә күренекле шәхесләр, күренекле танылган кешеләр.
хәтта аларны күргәч ниндидер бер горурлану хиссе тоям. Горурлану хиссе тоям үземнең халкым өчен, үземнең татар халкым өчен. Зират кылганнан соң күңелдә шуның кадәр шатлыклы эмоциялар түгел, күңелсез эмоциялар тула. Чөнки беләсезме, менә без хәзер яшибез тулы тормыш белән. Зират кылып кайтканнан соң шундый бер фикер килә, без дә кайда кайчан да булса менә шушында киләчәкбез, безнең дәгән соңгы урыныбыз шунда булачак. Шуны гына әйтәсе килә, дөньялыкта яхшы эшләр кылып, кайтасы урыныбызга кайтканнан соң дагын тыныч ятырлык эшләр кылсак идек, тыныч ятырлык нәтиҗәле тормышыбыз булса иде.